Кайгыларым ташлыйм дип ялгыз, бәхетимне суга салганмын. Һәм күперсез елга ярында мин көймә кетип ялгыз калганмын. Күперсіз елга ярында мин көймә кетип ялгыз калганмын. Наиль Хусаинов орамыздан китте. Кайгылар бик зур, яралар холманда бик тирән. Әмма без аның менә дуслары бергә сәхнәдәш, иптәшләре уйладык та, аңа карата булган ихтирамыбызны, мөхәббәтебезне, дуслыгыбызны күрсәтер өчен, аның хакындагы хатирәләребез белән бүлешер өчен шушы очрашуны оештырырга булдык. Бүген сез Наилнең тормышы хакында ниндидер хатирәләр ишетерсез, аның җырларын ишетерсез, аның репертуарыннан шулай җырлар ишетерсез. Бер сүз белән әйткәндә, бүгенге истәлекләр, җырлар, моңнар барысы да Наиль Хусаиновның якты истәлегенә. Кичәбез гадәти түгел, шуңа күрә иң беренче булып минем сәхнәгә безнең кунагыбызны Айтуган хәзрәтне чакырасыбыз килә. Айтуган хәзрәт, рәхим итегез, сезгә сүз. إذا وقتش وقاشات من حدنا بزق أن وقتنا قبض إن شاء الله كش نايل أبي ربنا بشر شادين ده وقت خميس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ينفع الله شكرا حدنا بزن بربزن ما برزان بلا قوة إلى سعيد. كشن أيلا بيوكم شطلق شخاتنا بزن يشتاين زارزو سيامكم اللهم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا رحمة الله الحمد. Рәхмәт, хәзрәт. Менә шулай кичәбезне дугадан башлау дөрес дип уйладык. Сез дә моның белән дөрес дип уйларсыз бугай. Кадерле дуслар, Наиль хакында хатирәләрне иң баштан башлап әзрәк сөйләйсез, рөхсәт итсәгез. Наиль Хусаинов 1973 елның 18 октябрендә Нижгар өлкәсендә Актук авылында дөньяга килә. Әтисе Рафик абый һәм әнисе Рәшидә ханымның
3 баласы, Наил икенче. Олырак олысы Ринат һәм сеңлесе Ләйлә бар шулай ук. Бала чактан ул җыр моңга тартыла. Үсмер чакта җәйләрен авылда инде менә көтү бар. Шул көтү көткән чакларда, кырларда, оланнарда иркен итеп сулыш алып, матур итеп җырларга ярата. Шулай туган авылның үләннәре, кырлары, чәчәкләре аның иң беренче томашачысы булды дисәк тә ялгышмабыз. Хәзер дуслар менә Наилнең туган яклары турында бер җыр, аның репертуарыннан туган ягым дип атала. Әлин сәхнәбезгә Әлфия Хәбибуллинаны чакырам. Әлфия, сиңа сүз. Перескучай. Туганяк песня. Хәзер дуслар, бүген безнең әзрәк технический моментлар бар, инде гафу итәрсез ярамый, шундый кичә хәзер генә көтеп торабыз. Цифра 3 стоит впереди. Попытайтесь. Рәхмәт, дуслар. Наил Хусаинов шулай ук халык җырларын бик яратып, бик матур итеп җырлый иде. Менә хәзер яңгыр ачак җырны алар концертларда хәзер чыгыш ясаячак җырчы белән бергә җырлыйлар иде.
Бу җыр татар халык җыры Асыл яр, сәхнәдә Гөлфия Халилова. Каршы алыгыз, дуслар. Баянда Рушан Люкманов. Рәхмәт, дуслар. Гөлфия Халилова, Рушан Люкманов. Рәхмәт. Бүген Наилнең дуслары, аның якыннары бар шушы залда һәм бүген сезнең арагызда аның бик якын дусты Фәрит исемле бер әйткәнме, Фәрит Ислямов, Фәрит, менә сезгә сүз бирәм. Сөйләгез. Bizden hayırlı ki Nail bilen biz Bişmik'in ken dostları idik. O bizge bizim Pasat'tan birinci tapkır dostları bilen süleşip gelip kanıtım koydular Pasat'ta. Hadir mene dostlarımız bilen birleştirdik. Anı yaptık, isteliğine başlangan bu kiçeni поддержайтерге Rafik yaşam algan bu kiçege benim Hacı Taktaş'ın Makamay şekerinden şunday yollar başta kilip geldi. Min tırmışta kaman yaktıga, yugarıga tavan yuk aldım. Esin minelmedin, kaldım, yuk aldın.
Bu menelleri diyen sözler sen anlatayım. Çünkü Nail'in tavışı şundaydı. O zor zallar kuturup konsertler alıp baratırgan kişiydi. Bu şol meydanı anlatar. Şol konsertler koya almadı. Elde vakit işitmegendir belki. Kaldın yuvaldın diyen sözüydü. Yuvalmadı o. Çünkü ne giyseniz anın gailesi var. Anın balası kaldı. Anın dostları var. Rakip gibi dostları. İldar abi gibi dostları. Var Zeynep gibi dostları. Zinnur gibi. Kayseri şimdi matur kişiler organizavatörler. Rahmet alarlar. Sizge de rahmet yakın görüp kilgen için. Mini boldu. Başka sözü yok. Rahmet var. Bik zor rahmet rahmet. Bik zor rahmet sizge Nail hakkında bana bir şekilde aytып китәсез килә аның музыка ярату хакында. Беләсезме инде менә миңа сөйләделәр Наил гаиләсендә, что бу бала чактан ук аның bir абзысы булган, гармонда бик яхшы Kaygılarım taşıyım yalgız Beketimin suğa salganım Hem küpürsiz yılga Yarında min Kıymet edip yalgız kalganma Hem küpürsiz yılga Yarında min Kıymet edip yalgız kalganma Sak bilen sık kebek mıma yabır Bir yılgan iki yarında Senin yakta karab karab İske alam Tükkenlerinin barında Senin yakta karab karab İske alam Tükkenlerinin barında Video ekranda istibar olmaktadır. Seni